Мөхәммәд әфәнде, башта үзегезне белән таныштырып китегез. Мин дә укучыларыбызга, тыңлаучыларыбызга, тамашачыларыбызга әйтәм. Мәшһүр Бәләбәй гимназиясе директоры, мәшһүр, дөрес, хәзер инде отставкада Нурмөхәммәд Хөсәенов. Хәзер аның белән берничә үзебезне кызыксындырган сорауга җаваплар алабыз. Нурмөхәммәд әфәнде, сез бу китапта катнаштыгыз да? Китапны укып чыктыгызмы? Китап турында тәэсирләрегез беренче чиратта. Үз җиремдә үз телемне әйтәм мин. Ага. Билгеле, бик вакытлы, эчтәлекле китап булды бу. Бу китап безнең күренекле кешеләребезнең теле белән халыкка кем ул татар дигәнне аңлата. Ни өчен без татар һәм без ни өчен татар булып калырга тиешбез дигәнгә дигән сорауга бик күп кешеләргә, төрле катлам кешеләренә җавап бирә һәм юл күрсәтә. Моны уйлап тапкан, бу форматны уйлап тапкан һәм аның өстендә армый-талмый шулай эшләп, тиз арада, менә миннән алдылар, и күп тә үтмәде вакыт, Шул арада өлгертүләр, өлгертүчеләрнең барсына да зур рәхмәт. Миңа чыгымнар чыгарганнарга да, э, аны э, эшкәрткән кешеләргә барысына да зур рәхмәт милләтем исеменнән. Мөхәммәт абый, рәхмәт. Менә үзегез дә башка китап тотып килгәнсез әле бүген. Э, аңлавымча, мин инде читтән үк чамаладым, бу Татар Уфимский уезды. Шушы китап турында нидер әйтергә уйлыйсыз? Әйе, нәкъ. Менә Китап ул һәрвакыт корал. Укучыларыбызга күрсәтеп алыйк. Менә китап ул корал. Менә э, бу китап әле әйтеп киткән Үз җиремдә үз телем. Э, үз җиремдә үз телем. Ул корал. Ул корал. Бу шулай ук корал китап. Монда безнең Башкортстан, Татарстанның алты районы, э, Орынбор өлкәсенең берникадәр авыллары, анда берничә дистә авыл һәм э, Чиләбе, Свердлов өлкәләренең авылларының язмышы монда чагыла. Бу авыллар, кызганычка каршы, 95 э, проценты башкорт дип язылган 5-нче җанисәп вакытында. Шуңарга җавап итеп, менә әзерләдек, краеведлар инде э, китапны чыгару идеясе белән без өч кеше бардык э, институтка, Мәрҗани институтына. Менә бу җавап булды безне башкорт итеп язырга язганнарга э, җавап. Әйе, җавап һәм авызларын йомырлык җавап. Монда чөнки беренче, икенче, өченче, дүртенче җанисәпләр, Россиядә үткән беренче җанисәпләр нең мәгълүматлары китерелгән. Авыллар буенча менә шушы зур между Волгой и Уралом, Идел белән Урал арасындагы бөтен авыллар да шушында кергән. Һәм анда бер генә дә башкорт дигән авыл юк. Алар бөтенесе дә татар. Әмма бишенче җанисәпкә моны үткәч, бишенче җанисәптә алар бөтенесе дә башкорт. Но шулай булмый бит. Әмма ки безнең оппонентлар һаман да шушы китапны күрмәмешкә салышып, э, ну, юк инде, алар башкорт булган диләр. Менә күз дә йоммый. Менә э, бу китапны инде э, Татарстан ике тапкыр чыгарды. 2,5 мең тираж белән, әмма бу бик аз. Менә башкорт галимнәре дип әйтсәк инде, галим түгел инде алар. Чыгардылар 47 том, һәрберсе менә шулардан 4 тапкыр калынрак. Һәрберсен 5 мең. Ә менә безнең бөтен җавап 2,5 меңлек, менә мондый юка гына китап, 2,5 мең тираж белән. Билгеле без аңарга тагы өстәп икенче э, басмасына э, указатель куеп, кайсы ау, ул вакытта бит районнар булмаган. Хәзер алар кайсы районга туры килә, аларның кайсылары исән, нинди исем белән алар бүген яшиләр, аларның исемнәре күпләренең үзгәргән. Менә шушында 193 бит булса кирәк. Шуннан башлап, менә монда указатель. Аласың, менә Бәләбәй районы, ачтың, менә авыллар. Билгеле, кайбер авыллар төшеп калырга, э, калдырырга туры килгән. Но мин билгеле моңа риза ук түгелмен. Но фән фән бит инде ул. Кайдадыр әзрәк кенә шөһбә булганнарын егетләр төшереп калдырганнар. Гәрчә без аны э, сөргән идек, тирәнрәк итеп, э, ялгышлык җибәрмәгән идек. Ну, ярар инде, алдагысы тагы бер Марат әфәнде, Марат Гатичка, Әхмәтовка сөйләшкән идек инде, әйдә тагы бер 10 меңне чыгарабыз дип. Тырышырбыз дигән иде. Марат әфәнде ишетсәң, рәхим итеп, шушыны эшлик әле. Әгәр дә кешеләрнең кулында авылларда, шәһәрләрдә яшәгән диаспоралар, менә авыллардан килгән землячестволарда кулында шушы бар икән, халык үзенең авылын, авылын таба да тиз генә, О, без татар булганбыз, ә мин башкорт дип йөрим тагы үземне дип, кеше үзенең асылына кайта. Ә асылыбыз безнең асыл татар бу. Менә бу китапның төп нигә шушы инде мәгънәсе. Нурмөхәммәт абый, рәхмәт, аңладым. Менә сезнең үзегезнең дә язмагыз бар. Шушы китапта, шушы китапны танышып чыккансыздыр, укып чыккансыздыр дип уйлыйм. Китап турындагы фикерләрегез. Мин әйттем инде, ул бик вакытлы чыккан әйбер. Менә чынлап та татарның үзен үзе эзләгән вакыты, менә адашкан вакыты. Шактый татарлар адашкан бүген. Һәм ул шушыны укый да, Кара без нинди халык, анда бит тарих та бар, анда безнең мәдәният турында, анда безнең үткәнебез, киләчәгебез турында фаразлар. Байлыкларыбыз турында, рухи байлыкларыбыз. Искитмәле кешеләр язган бит анда, бөек кешеләребез язган сүзләр китерелгән. Аны укыган кеше, җансыз гына кеше үзенең татарлыгыннан баш тартачак. Акылсыз кеше генә. Акылы булган кеше бу китапны укыганнан соң горурлыгы аның бермә-бер үсә, ә горур кешене бөгеп булмай. Горурлык иң беренче. Мөхәммәт абый, яхшы менә бу китапны Мәскәү татар штабы чыгарганын яхшы беләсез. Мәскәү татар штабы белән аралашканыгыз бармы? Мәскәүдә кергәнегез бармы? Бу штаб хакында сезнең фикерләр? Кызганычка каршы, телевизордан карап барам, WhatsApp-тан карап барам, әмма ки Мәскәү татар штабына керергә туры килмәде. Гәрчә мин анда бу штаб Әле яралгы гына вакытта мин Мөхәммәт абый белән анда татар эшен алып барадыр Мөхәммәт абзый, урыны оҗмахта булсын. Мин анда ике тапкыр булдым. Гаяр Искәндәр, алар мине чакырып, безнең ике китапны анда презентация ясалар. Менә шаяртып кына әйтим инде. Казан күрмәмеш булды. Мәскәүдән чакырып алып, ике зур залга халыкны җыйнап, урыслар да килде. Шунда Гаяр Искәндәр һәм Мөхәммәт абый Мөхәммәт Минашев Минашев, әйе, әйе. Алар безнең китапларны халыкка тәкъдим иттеләр. Без анда күрсәттек. Ә монда Казанда Рөстәм Сәрваров, шушы ук бер ни бит инде алар да безнең ике китапны күрсәттеләр, улым белән икебезне чакырып, без авторлар инде. Презентация үткәргәннәр иде. Кызганычка каршы, менә штабның үзендә була алмадым, әмма мин бик диккать белән һәрбер утырышларын карап барам. Зур эш эшлиләр. Менә шушындый штаб эшен җәелдергәндә, бәлки аларны бер төрле икесен ике форматтарак эшләү дә кирәктер. Менә Бөтендөнья татар конгрессы бер икенче рәт юнәлешне, ну, бер үк эш инде ул, но бәлки менә шулай әзрәк бүлешергә дә кирәктер үзара. Анда җирлек бар, мәһабәт татар йорты бар. Анда эшләргә дә эшләргә һәм инде менә Мәскәүдә шушылай кабынып, шушы хәтле итеп эшләп ятуларына кайчакта хуш китә. Казанда да бит кайбер әйберләр мондый юк. Үрнәк алырлык бит. Менә шулай ярыша-ярыша бер-береннән үрнәк алып эшләргә кирәк дип уйлыйм. Рәхмәт, Мөхәммәт абый. Рәхмәт сезгә, егетләр. Яхшы рәхмәт. Рәхмәт.